На наших глазах происходит возрождение, становление новой России. Поэтому я вас всех искренне поздравляю с Днем России. Желаю новых успехов и благополучия вам и вашим семьям. Birden Россия партиясының Нурлы Җирле бүлекчәсе секретаре иптәшләрчә футбол матчын шундый сүзләр белән ачып җибәрде. Россия, Татарстан әлемнәре, Birden Россия партиясы символикасы барысы да бүген гадәти уен гына түгел. Бүген бердәмләшү, уртак максатлар өчен көрәшү, тынычлык һәм азатлык бәйрәме икәнен күрсәтеп торды. А это почти 8000 депутатов. Мен Біткіл Нұрлат Толқын бегенге бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Менә без беген шушы Единая Россия уздырган бәйрәм белән без действительно шушы футбол спортивный мероприятиялар уздырып, Россия Біткіл жактан да кечле итеп күрсәтәсе килә. Россия нинди санысы гына булса да без түзәргә тиешбез. Без аны түзеп, җиңеп чыгарга тиешбез. Шунда ук тагы бер истәлекле вакыйга булды. Бу юлы мәктәп укучылары өчен 5 яшь Нурлатлы район башлыгы Равил Кузуров кулыннан тәүге рәсми документ, паспорт кабул итеп алды. Бик шат паспорт алу өчен Россия бәйрәмен котлыйм. Мин бик Россияны яратам, аны белән горурланам. Бу вакытта галстуклы костюмнарны спорт киеме алыштырды һәм стадионда футбол уены башланып та китте. Депутатлыкка кандидатлар командасы составында уйнаучылар район башлыгы Равил Кузуров һәм район башкарма комитеты җитәкчесе Әсхат Габдуллинны тарафдарлар кичле алкышлар белән каршылады. Сайлаучылар командасы да каушап калмады. Араларында мәктәп укытучылары, район экологы булган сара киемлеләр дә бары җиңүгә омтылды. Бүген бик кызык уен булачак мен калса. Һәм әлбәттә без дуслык җиңәчәк инде. Зур мәҗлескә оештырган өчен бик рәхмәт. 13 сентябрьдән соң республика муниципаль берәмлекләр язмышын хәл итәчәк депутатлыкка кандидат булырлык кандидатураларның Россия көнендә үзләрен сайлаучылар белән шулай очрашуы аерым мәгънәгә ия. Көз көне Нурлат районында 235 депутат сайланачак. Бердәм Россиялеләр исә үзләренең бердәм көчле булуларын күрсәтеп, сайлаулар нәтиҗәсендә күпчелек мандатларга исәп тота. Футбол кырында алар партиялеләр өстенлеген күрсәтә алды. Беренче тайм азагында 11 метрдан ясалучы пенальти вакытында беренче һәм бердән бер гол кертелде. Менә дигән соперниклар бирешмиләр, монда чыгып әле уйлаган инде безгә бирешәләр дип, без бит инде профессионал түгел. Юк, бернинди бирише юк. Шуннардан да тагында уен кызыграк, матуррак. Әле менә икенче тайм хәзер башлыйлар да, тагында кызыграк дип уйлыйм була. Бөген матур көндә инде шул матур бәйрәмдә безнең бөтен өметләребез инде киләчәктә дә яңа стадионда уйнарга башларга дип инде шул эшләрне бетереп, яңа стадионга күчәргә. Беренче таймда кызып китеп уйнаган футболчылар икенче тайм вакытында да кызыклы уен мизгелләре күрсәтте. Әмма көндәшләр капкалары буш калды. Сайлаучылар арасында бу көнне районның масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре дә бар иде. Я играл на стороне выборщиков. Мин бүген сайлаучылар өчен уйнадым. Матч әйбәт узды. Көндәшләребез көчле, командалар бердәм булды. Без масса күләм мәгълүмат чаралары шулай ук бүгенге бәйрәмгә спортны үстерүгә үз өлешебезне керттек дип уйлыйм. Бердәм Россия җиңүен белгертеп сыбызга сызгыртылса да, чынлыкта исә спортны ярату, дуслык һәм бердәмлек җиңеп чыкты. Бүгенге бәйрәм һәркемдә ватанпәрвәрлек хисләрен уятырлык рухта узды. Футбол кырында партиялеләр һәм сайлаучылар туп куган арада башкалар президент белән бергә республика хәрәкәтенең спорт сөюче Татарстан мәйданчыгына агылды. Биредә ГТО нормаларын тапшыру үткәрелде. Менә бүген нинди матур көн, көне дә яхшы, кайфлар да әйбәт. Менә ГТО нормативын тапшыруны оештырганнар бик яхшы. Мин үзем дә теләп катнаштым һәм үземчә золотой значокка бөтен нормативны үтәдем дип ышанам һәм калганнарны да шунарга өндим. Россия бердәмлеге белән көчле. Безне күп милләтле, төрле фикерле, үзгә карашлы, төрле диндәге кешеләрне уртак максатлар, омтылышлар, спорт җиңүләре бер ватан берләштерә. Стадионга бүгенге чарага җыелган нурлатларның уртак фикере шундый иде.